Hayırlı erте Россия 1 телеканалында туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Дәүләт Советының Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комиссиясе утырышыннан репортаж. Татарстан Дәүләт сынлы сәнгать музейының хәзинә галереясендә халыкара җайдак дип аталган басма графика күргәзмәсе эшли. Исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләрне ничек акылга утыртырга Россия министрлыклары тәкъдимнәр әзерли. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында 2022 елга һәм 23-24 еллар план чорына республика бюджеты турында закон проекты каралды. Тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан видеоязмасында. Повестку дня прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержался? Принимается. Акча санаганны ярата. Өстәвенә гыйлем, фән, әдәбият, сәнгать белән бәйле, ягъни җәмгыятьнең рухи кыйммәтләрен тәшкил иткән тармакка аеруча игътибарлы булырга кирәк. Комитет карамагындагы кайсы гына юнәлешне алсаң да барысы да әһәмиятле. Социаль мәдәни өлкә бюджет чыгымнарының иң зур бүлеге. 2022 елда әлеге мәддә буенча бюджет чыгымнары күләме 109,8 миллиард сумга җитә. Бу чыгымнарда мәгариф һәм мәдәният учреждениеләре төзү, башлангыч сыйныф укучыларын кайнар аш белән тәэмин итү, укытучыларга сыйныф җитәкчелеге өчен өстәмә түләү һәм башка мәсьәләләр исәпкә алынган. Утырыш эшенә эпидемиологик хәлнең начараюы сәбәпле видео элемтә аша кушылучылар да булды. Нәкъ шул чикләүләр нәтиҗәсендәге вәзгыять театр һәм башка мәдәни оешмаларның хәлен аеруча мөшкилләтте. Депутат Александр Славутский нәкъ шул четерекле мәсьәлә белән кызыксынды. Анык кына җавап бирелмәгәч, утырышны алып баручы мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Ойрат Зарипов профильле министрлыкка ситуацияны анализларга һәм кирәк булганда әлеге мәсьәләне бюджет үтәлешендә исәпкә алырга тәкъдим итте. Если такая необходимость возникнет, помочь нашим театрам в это непростое время. 2022 елда мәдәният һәм кинематографияны финанслауга консолидацияләгән бюджет буенча 17,3 миллиард сум, республика бюджетында 10,1 миллиард сум каралган. Пользуясь случаем присутствия замминистра культуры, хотел бы задать вопрос по кинематографии. Депутат Рамил Төхфәтуллин билгеләп үткәнчә, кинематографиягә бүлеп бирелә торган акчалар күләме җитәрлек түгел, бигрәк тә Татарстан киносын булдыруны финанслау кысаларында. Депутат Мәдәният министрлыгына бу мәсьәләдә күрше республика тәҗрибәсен өйрәнергә тәкъдим итте. Моннан тыш көн тәртибендә мәгариф турында республика законына үзгәрешләр кертү турындагы закон проекты да каралды. Яңа закон проекты типик таләпләрне раслау буенча вәкаләтләрне мәгариф һәм фән министрлыгына тапшыру яклы. Анда без карыйбыз инде спортивный форманы да, парадный форманы дип әйтик инде, һәр көнне кия торган форманы да, менә шуларга таләпләр. Һәм ләкин менә калганнары инде мәктәптә үзе администрация белән, ата-аналар белән бергәләп локальный актлар каралачак. Үзеңнеке үзәктә дигәндәй, масса күләм мәгълүмат чаралары бүлеге буенча киләсе елда республика бюджетында 1,7 миллиард сум күләмендә акча каралган. Чагыштыру өчен 3 ел элек ул 1,4 миллиард тәшкил итә иде. Закон проекты беренче укылышта карау өчен әзерләнгән, ягъни алар барысы да тулаем кабул ителер дип көтелми. Шулай да мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты 3 елга исәпләнелгән республика бюджеты турында закон проектын хуплады. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Республика фермерлары кәбестәнең соң өлгерә торган сортларын җыярга кереште. Ел коры килсә дә яшелчәнең уңышы яхшы. Моңа заманча технологияләр булышкан Буа районыннан репортаж. Буа районы хуҗалыкларында кәбестәнең соң өлгерә торган сортларын җыялар. Быел кәбестә үстерү өчен табигать шартлары уңайсыз булса да, крестьян фермер хуҗалыклары сугарылу мәйданнарда яхшы уңыш үстерде. Кәбестә уңышын туктаусыз җыябыз. Яңгырлар башланганчы, коры көннәрдә уңышны җыеп, урнаштырып бетерергә тырышабыз. Ә монда кәбестә мәйданы зур түгел, 2 гектар гына. Ире күчәннәр дә, багракларда күренә. Уңыш начар түгел. Кәбестә уңышы яхшы. Кайберләре 10-12 килограммга кадәр җитә. Яңгырлар булмаса да, кәбестәләр сусыл мул.
Бу районында иртә уртача сыйныфларда һәм соң өлгерә торган кәбестәләрне үстерәләр. Иртә өлгергән кәбестә уңышын җәй көнне үк сатканнар. Фермер Айрат Сабирҗанов дым җитмәү шартларында да яхшы уңыш үстергән. Суык ошамалар белән яшелчәләрне яфрактан тукландырдык. Башта кырлык сәбәпле яфрак җибәрә алмыйча утырдылар. Ашагач ныгыдылар. Кәбестәне җыеп алганнан соң складларга урнаштыралар. Соңрак килешү нигезендә сәүдә урыннарына озаталар. Кәбестәне сортына карап, килосын якынча 17-18 сумга саталар. Фанис Мөхәммәтов, Камилә Мусина, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләрне ничек итеп акылга утыртырга Россиянең эчке эшләр, сәламәтлек саклау, юстиция министрлыклары әлеге кешеләргә карата җинаять эшен кузгату турында тәкъдимнәр әзерли. Тәкъдимнәр 1 ноябрьгә кадәр җыела, әлеге четерекле теманы хәбәрчебез дә өйрәнде. 2020 елның язы. Асфальтта исерек 2 ир утыра. Җәйлүләр юлында 12 яшьлек малайны бәрдергәннән соң машина итүче пассажиры белән качып китәргә тырышкан. Аларны битараф булмаган үтеп баручы тоткарлаган. Ребенку вам не жалко, что ли? А? Ребенку вам не жалко, говорю, что? Исерек көенчә рульгә утыручыларны көн саен тоткарлыйлар. Унлап ертүчене. Тик юлларда исерек итүчеләр гаебе белән фаҗигаларны булдырмый калу мөмкин түгел. Россия вице-премьеры Марат Хоснуллин исерек шоферларга карата чараларны катгыйландыру башлангычы белән чыкты. Наркология диспансерына исәпкә кую мәҗбүри була. Каба законны бозган өчен җинаять җаваплылыгы һәм гомерлеккә машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү карала. Хәмер кулланырга яратучыларның корал белән идарә итү хокукын да шиклиләр. Күпләр бу чаралар белән килешә. Нынешние мягкие, то есть. Ну, конечно, мягкие. Чего? Если пьяный, потом через несколько лет опять попадается. Ну, что это? Вот, непорядок. Ну, человек не исправляется. Россия Автомобиль Федерациясендә дә исерек килеш кабат рульгә утыручыларга җәзаны катгыландырырга кирәк дип саныйлар. Там-то слова за свои поступки, в данном случае это поступок. Бу очракта рульгә исерек хәлдә утырган өчен җаваплылык хиссен күпкә арттырырга кирәк дип исәплим. Җаваплылык туймаган кешеләргә карата шикләүләрне көчәйтү зарур. Андыйларга эш урыннарында да таләпләрне катгыландыру файдалы булыр иде. Хәзер эчке эшләр, сәламәтлек саклау, юстиция министрлыклары гамәлләрне килештерә. План 1 ноябрьгә кадәр тапшырылырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстанның Дәүләт сынлы сәнгать музейында 6-нчы халыкара җайдак дип аталган басма графика күргәзмәсе ачылды. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина репортажында. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының Хәзинә галереясында 6-нчы халыкара Казан җайдак басма графика биенналь күргәзмәсе эшләй. Казанны Россиянең графика сәнгате үзәгенә әверелдергән графика коллективы хөрмәтенә ул җайдак дип атала. Казан биеннале 2011 елдан бирле үткәрелә. Ә быелгы чара Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Сатник дип атала торган күргәзмә була бу. Бу күргәзмәдә 22 илдән килгән эшләр күрсәтелә. Монда Казан шәһәреннән килгән эшләр дә бар һәм төрле бүтән Россия шәһәрләреннән. Монда Австралия, Индонезия, Кытайдан эшләр дә килде. Һәрбер эшләрне башта фото рәсемнәре белән күрсәтеп, судьялар шул эшләрне сайлап, һәм аннан соң инде почта аркылы ул эшләрне безгә җибәрделәр. Бу күргәзмә эшләгән вакытта без төрле лекциялар, мастер-класслар, экскурсиялар әзерләдек. Һәм һәр суббота безнең монда художниклар, рәсемнәр үзләренең мастер-классларын матур итеп үткәрәчәкләр. Басма графика гадәти булмаган һәм кызыктыргыч сәнгать төре. Анда гасырлар буена яшәп килгән гравюралар, фән һәм техника казанышлары белән берләштерелгән. Элек гравюра рәсем һәм графиканың уникаль әсәрләрен тиражлау өчен уйлап табылган була. Шуның белән сәнгатьне халыкның иң киң катламнары өчен үтемле итә. Бүген басма графика төрле сәнгать экспериментлары һәм планетаның иң ерак географик нокталарыннан рәссамнар коммуникациясе чарасы булып тора. 100 лучших работ вновь попадает к нам на постоянное хранение, то есть входит в нашу коллекцию. Это очень, как вам сказать, для художников это очень важно, что в нашем собрании уже вот 6-й год собираются коллекции лучших печатников, лучших художников. Быел биеннальдә дөньяның 25 иленнән 188 рәсем катнаша. Казан биенналендә даими катнашучы илләр Аргентина, Болгария, Кытай, Кыргызстан, Румыния.
Биенальдә катнашучылар буенча безнең зур илебезнең географиясында өйрәнергә мөмкин. Рәссамнар үз әсәрләрен Мәскәү, Санкт-Петербург, Волгоград һәм Краснодардан да җибәргән. Илдәге вазгыятьне исәпкә алып, рәссамнар быелгы чарада онлайн гына катнаша алды. Девиз биеннале, который звучит так: «Это я». Бумин, Зецми, Семуа и так далее на разных языках. То есть мы как бы побудили художников высказаться о себе. Подумать, во-первых, во-вторых, высказаться о том, кто они такие, с разных точек зрения. Рәссамнар үз эшләрендә милли тел, үз халкының тарихы, туган тел турында сөйлиләр. Биенналны ачу тантанасында оештыру комитеты рәисе, Татарстан дәүләт сынлы сәнгать музее директоры Розалин Нургалиева, Александр Артамонов һәм Ольга Улиманова чыгыш ясады. Җайдак 6-нчы Казан халыкара басма графика биенналендә 1-нче урынны Индонезия, 2-нче урын Италия, 3-нче урында Россия. Яшьләр премиясенә Мәскәүдән Фирүзә Халиуллина лаек дип табылды. Күргәзмә 2021 елның 7 декабренә кадәр эшли. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Раил Садриевка ничә яшь? Бүген булачак юбилей кичәсеннән ал хәбәр. Иртәгә җанисәп алу башлана. Без аңа әзерме? Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров белән актуаль әңгәмә. Буа театры директоры һәм алыштыргысыз артисты Раил Садриев татар тамашачысына яхшы таныш. Бүген аңа 55 яшь. Туган көнендә дә сәхнәдә булачак артист турында тулырак хәбәрчебез язмасында. Ул булган җирдә һәр вакыт тамаша. Ул халыкны нечкә юморы белән көлдерә дә, иң нечкә күңел кылларына кагылып, елата да белә. Яттан 36 шигырь укып, шаккаттыра да белә ул Татарстан Республикасының халык артисты Раил Садриев. Үзегезгә булсын шәһәрегез. Bir kez kundum җиттем гиттем. Ул гел хәрәкәттә, гел юлда, ал дими, ял дими, премьера арты премьера. Гомер бәйрәмен дә Раил Садриев сәхнәдә үткәрергә җыена. Бүген Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт филармониясендә кич белән юбилей концертын оештыра. Ихтияҗ күп шигырьгә, әбит. Кешенең җаны шигырь белән сугарылган, инде арды шартнардан. Заманы шундый. Һәм менә 30 елдан соң бүген шигырьгә башлагач, бөтен залтын кала, бөтен суны тәгәннәр шикелле шигырь кирәк җанга. Моннан 5 ел элек сез әле мине белмисез дип искәрткән иде. Чыннан да аны белеп бетерү мөмкин түгел. Үзгәрүчән көчле җил кебек. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Иртәгә 15 октябрьдә Россия Федерациясендә халык санын алу башлана. Ул 1 ай дәвам итә. Әлеге чара җанисәбен алудан тыш киләчәктә илнең якындагы елларга социаль-икътисади үсешен билгеләүне, илкүләм проектларда өстенлекле юнәлешләрне ачыклауны да күздә тота. Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры илебез һәм республикабыз тормышы өчен мөһим булган вакыйгага багышланды. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Данис Шакиров татар халкы өчен җанисәбен алуның әһәмиятенә тукталды. Тыңлаучыларны борчыган читрекле сорауларга җавап бирде. Сентябрьдә узган милли җыен йомгаклары белән дә таныштырды. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Данис Фәнисович, хәерле иртә. Сөйләшүне милли җыен йомгакларыннан башлыйк әле. Илебезнең 76 төбәгеннән һәм 9 чит илдән без Роспотребнадзор таләпләре аркасында 500 кеше генә җыйдык. 500 кеше җыелды. Әлбәттә, ул безнең илебездәге һәм чит илдәге татар оешмалары җитәкчеләре, вәкилләре, министрлык оешмаларының вәкилләре тарафыннан менә алар катнашында уздырылды. Калганнар безнең татар оешмалары чит илдәге һәм төбәкләрдәге килә алмаганнар һәм менә чикләүләр аркасында килергә мөмкинчелек булмаган. Алар Zoom, ВКС аркылы катнашты. Әлбәттә, төп мәсьәлә булып, без һәм басым ясап, менә 15 октябрьдән иртәгәдән башланачак һәм 15 ноябрьгә хәтле дәвам итәчәк. Бөтен Россия күләмендә узачак халык санын алу кампаниясына бәйле булды. Һәм инде әлбәттә менә киләсе елга безнең бөтен татар конгрессының 30 еллыгы, мин әлеге чараны әзерлек дип әйтер идем.
төп мәсьәлә буларак безнең үзебезнең менә бөтен Россия күләмендә халык санын алу вакытында халкыбызның һәм менә 3тән 1 өлеше генә Татарстанда 30% гына Татарстанда яши. Халкыбызның 70% ул Татарстаннан читтә һәм татар дөньясы ул Татарстан белән генә шикләнми. Мен һәрвакыт аерым ассызыклап әйтәм. Менә әлеге татар оешмалары тарафыннан менә әлеге халык санын алу кампаниясына бәйле булган эшчәнлек, аңлату эшләре, аңлату эшләрен алып бар мәсьәләләре дә шулай каралды. Һәм мин аерым әйтер идем, һәрберебез делегатлар тарафыннан менә әлеге аерым басым ясарлык менә шушы җөмлә әйтелде, халкыбызны бүлгәләргә ярамый, кирәкми, без бер бөтен аерылгысыз милләт. Катнаш никахлардан туучылар нинди милләт кешесе булып язылырга тиеш дип саныйсыз? Әлбәттә, ул катнаш никах мәсьәләсе бүгенге көндә бик четерекле мәсьәлә. Һәм урта буын яисә әти-әниләрнең фикере ул балаларының, оныкларының фикерләренә дә тәэсир итә. Кайбер чакта, менә без аңлату эшләрен алып барганда да, һәм ул фикер белән мин килешәм дә, әлбәттә, безнең чараларда катнашкан менә урта буын, улы буын вәкилләренә, әгъзаларына алар һәрвакыт татар булып язылачаклар. Менә инде яшь буынга безнең аңлату эше алып бару кирәк. Һәм менә катнаш никах мәсьәләсендә дә беренче шушы рәсми бланкта язылган милләт ул шул милләт булып саналачак. Алар рәсми бланкта күрсәтелгән беренче милләте шул сорауга бәйле, шул милләт тарафыннан язылачаклар. Һәм бик күп четерекле сораулар бар. Сорауларга гадәти карга ярамый. Бик аңлап, диккат белән аралашу теле буларак та сораулар барында. Менә әлеге сорауларга бик игътибар белән карап җавап бирүгезне сорар идем. Дөньяда татар яшәмәгән ил юк диярлек. Конгресс аларның барысында барлап исәпкә алып торамы? Бөтен дөнья татар конгрессының бүгенге көндә 45 шит илдә 200-гә якын татар оешмасы эшләп килә. Һәм инде әлбәттә менә бөтен Россия халык санын алу вакытында да алар тарафыннан теләктәшлек белдерелә бу мәсьәләгә. Һәм үзләренең рәсми менә оешмаларда, посольстволарда, Россотрудничество оешмалары бар. Һәрвакыт алар белән элемтәдә һәм менә бу без стат мәгълүматлар дигән вакытта без аларның шушы рәсми органнары тарафыннан оештырылган шушы һәрбер илнең бит аның үзенең халык санын алу кампаниясе алып барыла һәм вакыты билгеләнә. Әлеге менә шушы эштә үзебезнең халкыбыз, татарларыбыз, татар оешмалары аркылы эшне алып бара. Һәм инде әлбәттә аның мәгълүматы туплана бара. Ул рәсми рәвештә ул мәгълүмат бездә бар. Без аны һәрвакыт кулланабыз. Һәм һәрбер илнең үзенең тәртибе буенча ул инде саннар безгә җиткерелә. Пандемия шартларында халык санын алуда нинди формада катнашырга тәкъдим итәсез? Әлбәттә, пандемия үзенең йогынтысын инде бүгенге көндә ясады. Бу бер. Ни өчен? Чөнки үлүчеләр саны арта бара. Яшьләр дә, без улы буын вәкилләр генә түгел, улы буын гына түгел, күреп торасыз, күзәтеп торасыз. Урта буында яшьләребез дә кызганычка каршы шушы пандемия аркасында бакыйлыкка күчә. Бик фаҗигале вакыйга, бик үзенчәлекле, четерекле шушы шартларда бүгенге көндә минемчә бөтен Россия халык санын алып барыла. Шул рәвешле менә мин дә басым ясыйм аңарга. Рәсми электрон рәвештә халык санын алу мәсьәләсенә. Чөнки сезнең һәрбер гаилә әгъзасының андый мөмкинчелеге бар бүгенге көндә. Госуслуги аркылы электрон рәвештә шәхси кабинетларга кирип, QR-кодлар аркылы да мөмкин. Без әлеге акцияда катнаша алабыз. Һәрбер гаилә әгъзасы тыныч кына утырып, ноутбук, компьютер каршысында уйлап нәрсә язганын, аңлап, аңлашылмаган очракта безнең шулай ук кайнар элемтәгә кергән мөмкин горячий линия дибез инде без туры элемтәгә кирип сораулар бирү мөмкинчелеге дә бар. Менә әлеге барлык шартлар, менә әлеге шартларда бик диккат белән язуыгызны сорар идем. Бу санау галәмәте генә түгел,
ул гадәти санау галәмәте буларак кабул итәргә кирәкми. Әлеге стат мәгълүматлар белән ул ел дәвамында халкыбызны, Татарстаннан читтә яшәүче татарларыбызны әлбәттә социаль-икътисади үсештә дә, төрле дәүләт программасында катнашуларда һәм башка бик күп менә шушы мәсьәләләрдә нигез булып торачак. Шуңа күрә мин аерым басымны шушы электрон рәвештә җанисәпкә переписка игътибар итер идем һәм инде әлбәттә шушы хәтта сезне яздырганнан соң да сез QR-кодлар аркылы кирип, гаилә белән киңәшләшеп үзгәртү мөмкинчелеге дә бар. Анда бүгенге көндә әлеге мәсьәлә буенча бөтен дөнья татар конгрессының эшче төркемнәре Татарстаннан ишеттә яшәүче халкыбыз өчен, милләттәшләребез өчен аңлату эшләре алып барыла. Без десантлар җибәрәбез, эшче төркемнәр җибәрәбез. Алар аңлату эшләрендә инде әлбәттә шушы эшче төркемнәргә бөтен дөнья татар конгрессы хезмәткәрләре, татар интеллигенциясе вәкилләре, Татарстан Республикасының язучылар берлеге әгъзалары, язучылар, галимнәр, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, мәгариф хезмәткәрләр, дин әһелләре менә барысы да алар инде барып, аңлату эшләрен алып барып, һәм мин бу мәсьәләне һәм бөтен татар конгрессының әлеге эшчәнлеген әлбәттә җанисәп белән генә дә бәйләмәс идем. Чөнки безнең эшчәнлек ул һәр даими рәвештә, көндәлек рәвештә алып барыла һәм Татарстанга булган менә татар дөньясы Татарстан белән генә чикләнми, безнең татар оешмалары җитәкчеләре, вәкилләренең карашлары алар Татарстанга, Казанга төбәлгән. Шул сәбәпле мин менә аерым ассызыклар идем, басым ясар идем. Без 10-нчы елдагы булган җанисәптәге булган саннарны без саклап калып, үстерү әлбәттә инде төрле факторлар бу мәсьәләгә, туучылар, үлүчеләр саны да, илнең сәяси-икътисади мәсьәләсе дә, эмиграция һәм иммиграция мәсьәләсе дә, төрле факторлар бу мәсьәләдә уйный. Ләкин менә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов әйткәнчә, безгә кешенеке кирәкми, ләкин һәрбер татар саналарга тиеш. Шул сәбәпле менә үзебезнең актив гражданлык позициябызны белдереп бу мәсьәләдә һәрберебез үзебезнең язмышыбызның хәл иткеч роле дип әйтер идем бу мәсьәләне. Аерым үзебезнең милләтебезне күрсәтүдә басым ясап, без инде бүгенге көндә шушы аңлату эшләрен алып барып, бердәм, бергә булып калсак, һәм инде әлбәттә менә Татарстан Республикасы президентының Дәүләт Советының юлламасының соңгы сүзләре ул без бердәм, безнең көч бердәмлектә. Менә әлеге сүзләрне мин гомумән безнең бөтен Россия күләмендә уздырылып килүче халык санын алу вакытында шигар итеп тә алыр идем. Бөтен татар конгрессы тарафыннан милләт җыенына кадәр инде узган елны бөтен татар конгрессының милли шура утырышында мөрәҗәгать кабул ителде. Әлеге мөрәҗәгатьтә әлбәттә без үзебезнең аңлатуларыбызны да, тәфсилләүне дә һәм дәлилләүне дә һәрвакыт китерәбез. Менә шушы мөрәҗәгатькә кабул итеп, ул да шулай без бергә дип атала, үзебезнең бердәмлекне сакларга язсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россия Федерациясендә халык санын алу уңаеннан Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Данис Шакиров белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.